бүгінгі күндә мин алып баручы, музыка белән бәйле кеше диджей һәм әзгенә арт-директор. Фәлән урында очратасыгыз килсә, аның инде бар үзенә күрә бер көннәре, мәсәлән, шәршәмбе көнне мине күрергә мөмкин билгеле бер җирдә, дүшәмбе көнне бер җирдә, дүшәмбе көн футболда. Килегез футбол карарга, миңа менә анда тамашачы кирәк. Бүгенге көннәрдә иң актуаль сорауларның берсе ни өчен, чөнки еш ишетелә. Беркемдә сорамый, сез ни өчен хәзер бер нәрсәдә алып бармыйсыз дигән. Аксель төркеменә килгәндә ул ничектер теге күңелдән чыга иде, без аны беренче коммерцияга бәйләмәдек, әмма дә ләкин бүгенге көндә без төгәл Рузель белән бергәлектә әйтә алабыз. Аксель төркемен торгызачакбыз, ни өчен, чөнки безнең бар әле тагын бер-ике бомбовый хит, без аларны Алла бирсә закламый чыгарабыз. Яндыр мине меңләгән төннәрдә, тәннәрдә калдырыр эзләр, язмышты эзлән минем алда, мине алда карамада, яргаланган кулларыма каралана, кулланылган каралама барысына. Барысына караганда акчасылар барасыңа, барлыксына, очатнапсына, чарасызга. Яратмаган автобустан, карамастан, карыймаска, тормыш кыска, минем хакта язган хатлар, сине аклар, я китаптар. Яу, сәләт. Ашадымы минем рэп укуым? Сәлем. Менә это уже поклонникларым бар. Мин бии белмим. Мин комыр ризыкларын пешерә белмим, выпечкаларны. Бәлеш, пәрәмәш, кыстыбый пешерә беләм. И миндә музыкаль коралда уйнау белеме юк. Мин фортепианода бик уйныйсым килә иде. Менә ничектер кул тимәде. Ни өчен шөгыльләнмәскә? Ниндидер бизнес фәлән кирәк бит, ул пассивный доход дип тә атарга мөмкин. Кайчан синең эшең юк, мәсәлән, туйлар ул бит инде сезонлы эш. Һәр вакытта да булып тормый. Ә менә сезон арасында, әгәр дә эш әзрәк булган вакытны, мәсәлән, шуның белән күңелне шуңа бирергә була. Мин кроссовкаларны яратам һәм яраттырырга да тырышам башкаларга. Туйны мин бушка түләүсез алып бара алам, әгәр дә ул минем бик якын кеше булса, бик якын. Аннан соң, әгәр дә мин күрәм икән кеше ниндидер тормышта нәрсә беләндер кимсетелгән икән, ниндидер авырлыклар булган икән, ул вакытны мин теге кешегә ачык йөз белән киләм. Әгәр дә теге минем каршымда бар икән шундый кешеләр, студенттан да, бер-берсен яраталар инде, сөеп яшиләр инде. Менә өйләнәселәр килә инде. Мин әйтәм, әйдәгез, мин сезгә эшсезрак ясыйм, күпкә. Әмма дә ләкин сез бит инде шушы акчаны билгеләгәнсез икән, риза икән шул акча, өстәмә шоу номерлар алып киләм. Ул минем кесәдән була инде ул. Мин ул чарадан әллә ни күп акча да эшләмим, әмма дә ләкин мин ул кешеләргә бәйрәм ясарга тырышам. Минем өчен теге бәйрәмнең булуы беренче фактор. Түлиләрме, түләмиләрме, анысы икенче. Килешмим. Беренчедән, юмор ул мәзәк кенә түгел. Әгәр дә синнән сорыйлар икән, менә синең юмор хисең ни икән? Сөйләле мәзәк. Ул теге күрсәткеч түгел. Мин туйларда да яки концертларда мәзәкләр сөйләмим. Бик күп алып баручылар мәзәк сөйләп бөтен кичне үткәрә һәм син мәзәк. Халыкка нәрсә кирәк? Алар белән аралашу кирәк. Кеше белән аралашканда барлык мәзәк туа. Ниндидер ситуацион юмор. Мин һәр вакытта да ситуацион юмор өчен, мин һәр вакытта да импровизация өчен. Әгәр дә кеше синең белән теге аралаша икән һәм синең белән көлеп җибәрә, кай вакытны елмаеп җибәрә, ул вакытны әйтергә мөмкин, син юмор хисенә бай кеше. Татар булуы юморга бәйле түгел дип уйлыйм. Кешедә яки бар юмор, яки юк. Сәләт белән, мин татар иҗтимагый үзәгендә Шәрык клубы дип атала инде элек. Анда яза идем шул вакытны, параллельно яза идем курсовой өчен университетта. И безгә кунакка килде Җәүдәт абый Сөләйманов. Ел сөйли, и мин нәрсәләр тыңлап утырам уже теге үземнең уйлар белән. И сүз арасында Мирза Исмәгыйлович Махмутов дигән сүз ишетелде. Мин такой, Мирза Исмәгыйлович Махмутов, бу минем курсовой эшенә кагылышлы. Мин аның темасы буенча язайм, тормыш юлы буенча.
И ул әйтә, без грант язабыз фәннәр академиясында шул тема буенча. Мин чаптырып килдем дә әйтәм, Җәүдәт абый, миңа дополнительный өстәмә материал кирәк иде, шушы тема буенча сез әйбәт беләсез. Ул әйтә, темалар сорап торганчы, әйдә безгә кил, грантка кушылып китерсең, грант язырсың. Мин шунда грантлар язган вакытны ул әкрен генә үзенең тамырларын җибәрде миңа. Мин үзем беркайчан да сәлкеш булганым булмады. Айдаман буларак килдем дә, миңа әллә ничек карыйлар, сразу Айдаман. Мен ничек торылтыгын, нишләтим инде, шулай туры килде. Берсендә шуның хәле оратылды, менә бик арылды. Мин нидән соң планерка булды. Планеркадан соң үзем дә хәтерләмим, палатка тирәсендә кирдем дә яттым. Минем палатка дип торайм, минеке булып чыкмаган. Бу сәлкешләрнең палаткасы булган. Иртәнгесә 7 безнең булырга тиеш зарядка. И радио буенча әйтәләр, кем Радиф Әхмәдиевне күрде, безгә мөрәҗәгать итегез, аны эзлибез. Уже мине анда МЧС белән эзләргә җитешкәннәр, мин палаткада, кеше палаткасында йоклап ятам. 15 елдан соң миңа ул вакытны булачак 42ләр тирәсеме. Менә 33 тирәсендә инде булырга тиеш беренчедән минем теге һәр вакытта да минем белән була торган кешеләр. 40ның өстендә нәрсә бар икән, күз алдыма китерә алмыйм. Кроссовки. Рузель. Йоко. Музыка. Автобусларда йөргәндә ягымлы булып калып булмый.